Юлдарда балалардың һәм үсмерләрнең хәвефсезлегенә игътибар итәргә. Был хакта бүген Республика хөкүмәте утырышында Ради Хабиров белдерде. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программаның кунагы Дәүләт автоинспекциясе өлкән инспекторы Ленар Зиноров. Һаумыгыз. Саумысыз. Ленар Шамилович, шулай итеп бүген Республика хөкүмәте утырышында Ради Хабиров янә бер тапкыр балаларның һәм үсмерләрнең юлдагы хәвефсезлегенә игътибар итәргә кушты. Кызганычка каршы буга сәбәп бар һәм ул Шишмә районында булган бәхетсез осрак. Чынлап та бу безнең өчен авыр хәл, резонанс дип әйтергә кирәк, юл фаҗигасы теркәлде. Без инде моның турында ел башыннан башлап сөйли башладык. Әле анда корда бар иде, ләкин ата-аналар, зур кешеләр моңа игътибар итмиләр һәм дә инде һаманда яз җитү белән балалар күпләп руль артына утыра башладылар һәм дә инде беренче авариялар кызганычка каршы барлыкка да килде. Статистика күз салганда барлыгы балалар руль артында утырган чагында 32 авария теркәлде. Шул сәбәптән 42 бала төрле травмалар алырга мәҗбүр булдылар. Менә шул үлемешле хәл бит инде безнең Шишмә районында кичке вакытта ике авыл арасындагы зур юлда дип әйтергә кирәк, 14 яшьлек үсмер питбайк руль артында утырган булып чыга һәм дә инде артыннан барган машинаны исәпкә алмыйча кинәт кенә борылырга уйлый һәм дә машина астына эләгә. Шуны әйтергә кирәк, алган травмалар аның өчен авыр була һәм ул инде ашыгыч ярдәм килгәнче һәлак була. Кызганычка каршы соңгыдан тикшерүләр буенча ачыкланды. Ул 8нче классны бетергән Уфа шәһәренең бер мәктәпләрендә укыган бала булып чыкты. Ата-анасы килде бит инде аварияга. Бу безнең сорагач инде, без үзебез сорагач шул питбайкны алар үткән елны аның туган көненә бүләк иткән булып чыкты. Менә нинди дип әйтергә кирәк, шушындай кызганычка каршы әйбәт булмаган подарок. Кызганычка каршы ысынлап та һәм бундай осрактар еш булып тора. Мин бер ханга игътибар иттем. Һез 32 осрак теркәлде тинегез һәм анда 42 бала ярәхәтләнгән. Ничектер тап килмәй һәм әллә шул транспорт сарайларында икешәрләп утырып йөргән килеп сыгамы балалар. Дөрес, икешәрләп утырган чакларда булды. Мәсәлән, руль артында булган чагында яисә җәүлегә барып төкәткән чакларда күз алдында тотыла. Гомумән, димәк, бына шундай хандар үткән елмен сагыштырганда ул азмы, күпме, ниндидер аңлау бармы бу хәвефле транспорт икәнен балалар өчен? Кызганычка каршы үткән ел белән чагыштырганда соннар бу ел күбрәк. Чөнки үткән ел бит инде сон шушы ДТП дип әйтергә кирәк, соннары күп булган иде юл фаҗигаләре. Быел тагы да ел башланып китү белән, җәйге чор башланып китү белән шушындай юл аварияларының саны күбәеп киттеләр. Бuna һәр әйттегез, Өфөлә укыган укучы Шишмә районындагы авария кызганычка каршы һәм димәк килеп сыга хәзер авыл юлдары, шундай тын юлдарда хәвефсез дип әйтә алмыйбыз. Авыл юл дип әйтеп булмый, чөнки ул ике зур авыл арасындагы юл, монда асфальт өсте дип әйтергә кирәк. Безнең белүебезчә бит инде ул питбайк ул рус әйткәндә транспортный средствога керми. Ул аның өчен махсус юл, инде ул басу юлы булырга мөмкин, яисә шушында урман ичендәге таулы юлларда йөри торган спортивный инвентарь дип әйтәләр русча әйткәндә. Ләкин ул бала утырган чагында асфальтка чыккан вакытта конструкциясе буенча мондый транспорт ул беренчедән йөрергә тиеш түгел, икенчедән аны шушы асфальт бетонны дип әйтергә кирәк юлларда аны автомобиль тележкасына гына солып йөртергә кирәк. Инде аны махсус урыннарда, махсус площадкаларда гына йөрер өчен ул ярышлар өчен кулланыла торган техника төре. Гомумән монда юл йөрү кагыйдәләре бөтенләй бозылган дип әйтергә мөмкин. Дөрес. Балаларның һәм үсмерләрнең хәвефсезлеге ул тагы ла шул ук автомобильләрдә ала. Тикшерелә, шулай бит әлеге вакытта яйге режимга күскәндә һезнең автоинспекторлар рейдтар үткәрә, тикшеренүләр алып бара. Нинди һөҗүмтәләр? Һөҗүмтәләргә әйләнеп кайтканда инде чынлап та кар төшү белән 15 апрельдән Башкортстан Республикасы территориясендә мототехника дигән профилактика операция башланды.
Шул операция башлану белән дип әйтергә кирәк, юлда булган бүтән водительләргә, техника водительләренә, аеруча руль артында утырган үсмерләргә күз сала башладык. Һәм дә инде бүгенге көндә 444 бала руль артында булып чыктылар. Аларның 26-сы руль артында исерек булып чыктылар. Һәм булар питбайк кына түгел, шулай бит. Монда питбайк кына түгел, монда инде төрле техника, автомобиль техникасы яисә квадроцикл, кайбер чакны инде электросамокат руль артында да булып чыктылар. Һәм үлемешле осракларда булды шикелле язда анык. Үлемешле очраклардан әйтергә кирәк инде ул менә соңгысы Иглин районында, анда инде 18 яшьлек дип әйтергә кирәк яшь егет пассажир буларак руль артында утырган водитель исән калды, шул пассажир һәлак булды. Һәм был соракта әгәр дә үсмер ул таныклыгы юк, уның үсмердән әлбәттә ниндидер транспорт менән һеҙҙең хеҙмәткәрҙәргә тотола икән, яуаплылык кемнең инде? Беренче чиратта әгәр дә балага 16 яшы тулмаган булса, аңа карата дип әйтергә кирәк административ материал язылмый, аның ата-аналары чакыртыла. Аларның ата-аналарына иң беренче чиратта рульны тапшырган өчен кодекс буенча штраф языла. Шуннан соң шушы материаллар тагы да яшүсмерләрнең профилактик дип әйтергә кирәк шушы правонарушениеләрен карый торган комиссияга ибәрелә. Бу комиссия вакытында инде аларга тагы да 2000 штраф өстәлеп бирелә. Тагы әйтергә кирәк, шушы юл кагыйдәсен бозган очракта үсмер руль артында утырган техника штраф стоянкага озатыла. Һәм бына әйтегез әле, яй ул үсмерләр һәм балалар өчен генә хәвефле сор түгел бит юлда, ул барыбыз өчен дә шулай. Бер яктан караһаң, буран юк, кар юк, кар өйме юк һымак, хәвефсез юл һымак, икенче яктан караганда, бына һеҙҙең автоинспекторларның рейдтар һаны артуына караганда, яй хәвефле сор килеп сыга юлда. Рейд үткәрергә тырышабыз, рейд белән генә түгел, бүтән дип әйтергә кирәк, балаларны, аларны менә Мәгариф министрлыгы тарафынан аларга бит инде ял урыннары билгеләнә. Аларның шушы ял иткән җирдә без дә кушылабыз, алар белән төрле профилактик чаралар үткәрәбез. Менә май азагында гына безнең хәвефсез тәгәрмәч дигән республиканский конкурс үткәрдек. Без анда 300 балага юл кагыйдәләре буенча конкурслар, ярышлар үткәрдек. Ул шундагы балалар төрле бүләкләр алып кайтып киттеләр. Шуннан соң профиль дип әйтергә кирәк, лагерьлар оештырыла. Инде күбесенчә шушы рейдлар вакытында да хәтта без штраф салырга да тырышмыйбыз, иң беренче чиратта ата-аналарга кемнең ихатасында дип әйтергә кирәк инде техника бар, аларга памяткалар, буклетлар бирергә тырышабыз, шушы үсмерләр белән бәйле авариялар турында сөйләргә тырышабыз. Һәм дә инде шушы телевидение, радио буенча да хәтта шушы штрафның күләмнәре турында, үлемешле хәлләр турында һәм дә инде социаль нинди дә булса роликлар күрсәтергә тырышабыз. Яйгы юл ул хәвефлерәкме әллә кирһенсә хәвеф кәмерәкме? Дөйм алганда. Яйгы юл үзенә күрәләттә дип әйтергә кирәк, үзенчәлекле, чөнки кышкыны күбесенчә дип әйтгәндә юлларда автомобиль транспорты гына булса, җәй вакытында анда бер тәгәрмәчле транспорттан башлап дип әйтергә кирәк инде автомобильләр, велосипедлар, электросамокатлар, төрле скутерлар, мопедлар барсы да юлга чыгалар. Бу инде үзенә күрәләттә барыбер нинди дә булса юлның интенсив ягыннан дип әйтергә кирәк. Күргән шартлар. Шуңа күрә руль артында утырган кешегә дә һәм җәяүле булган кешегә дә як-ягына карап, игътибарлы булырга кирәк. Ниндидер яңа кагыйдәләр я булмаса яңа штрафтар индерелдеме быел? Ел башыннан алып водительләргә карата яңа штраф барлыкка килде. Бу әгәр дә баланы автомобиль салонында дөрес итеп йөртмәсәң, мәсәлән, 7 яшькә тиклем бала махсус рәвештә хәвефсез дип әйтергә кирәк, креслода булырга тиеш. Әгәр дә буена, озынлыгына карамай инде, авырлыгына. 7 яшькә тиклем бала махсус рәвештә әгәр дә инде кресло бәләкәй була икән, сез аны алыштырырга тиешсез. Ләкин кабатлап китәм, ул креслода булырга тиеш. Һәм штрафның күләме шушы 2026 елга тиклем
3000 булса, быел 5000-га тиклем күтәрелде. Һәм дә инде юл кагыйдәләренә карата әйләнеп кайтканда, хәзер күбрәк дип әйтергә кирәк инде игътибар шушы яңа барлыкка килгән техникага, электросамокатларга карата сораулар барлыкка килде, аларга карата юлларда яңа юл билгеләре барлыкка килде, койда килеп чыгарга мөмкин, яисә койда аларга махсус йөрергә урыннар билгеләнгән, шуларда күрсәтелергә мөмкин. Һәм тагыла бер тапкыр кагыйдәне искә төшереп китәйек, шулай ук бу электросамокаттарда үсмерләргә икәү басып торып йөрергә ярамайдыр, шулай бит. Иң гади юл кагыйдәсе инде шушы руль артында утырган дип әйтергә кирәк үсмерләргә беренчедән алар шушы 14 яшькә тиклем балалар үзләре генә йөрергә тиеш түгелләр. Аларның кырында зур кешеләр булырга тиеш, олы кешеләр булырга тиеш, аларның ата-аналары булырга тиеш, юлга чыгарга тиеш түгелләр. Һәм дә инде шушы безнең беләбез бит инде шушы каршеринг дип әйтергә кирәк коммерческий дип самокатлар бирелгән очракта, аларның аккаунтлары бит инде 18 яше тулган кешеләргә генә бәйле. Ләкин безнең күрүебезчә күбрәк үсмерләр бит инде алар шушы аккаунтны сатып алалар һәм дә инде йөрүен дәвам итәләр. Икәү йөрергә ярамый. Юлны кисеп чыкканда мотлак рәвештә җыяу чыгарга тиешсең, самокатны итеп. Һәм дә инде перекрестлыкларда да шулай. Чөнки талап кына килеп чыккан тиз арада электросамокатны водитель күреп алмаска мөмкин. Шуңа күрә инде булса авария булырга да мөмкин. Һәм егә бәйле бәлки тагыла ниндидер теләктәрегез тамашачыларга булыр, нинди кагыйдәләр турында гомумән онытырга ярамай. Беренчедән шушы үлемешле хәлләрне дип әйтергә кирәк инде күз алдында тотып, балаларның ял итүләрен күз алдында торырга кирәк. Автомобильләрдән, техникалардан ошкышларны читтә тотарга. Әйтергә кирәк шушы питбайк, самокат кебек популяр дип әйтергә кирәк бүгенге көндә техниканы, хәтта алган очракта да балаларга бирмәскә кирәк. Белүебезчә, алар өчен махсус ярыш урыннары бар, алар өчен аерым площадкалар бар, алар өчен шушы инде дә булса Уфада гына белән менә кружоклар бар бит инде. Кемнең йөрүсе килә, йөреп карыйсы килә, шунда барып йөреп карасыннар, юл кагыйдәләрен өйрәнсеннәр, шуннан соң гына дип әйтергә кирәк шушы техникага утырсыннар иде. Үзләрен саклап, җыяулы буларак юл кырыенда уйнамаска, анда велосипедта йөргәндә дә юлга чыкмауларын теләп калабыз. Һәм гомумән юлдагы хәвефле кагыйдәләрне онытмаска, шулай. Дөрес. Зур рәхмәт әйткәнгәмәгезгә һәм бuna килтереп киткән мисалларга ул күптәрдә уйланырга мәҗбүр иткәндер дигән ышаныстабыз. Хөрмәтле тамашачылар, юлдагы хәвефле кагыйдәләрен без Дәүләт автоинспекциясе өлкән инспекторы Ленар Зинуровман искә төшердек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.